Исәнмесез, мин Лилия Кадырова һәм бу безнең өр-яңа проект. Бүгенге безнең кунагыбыз Артур Шәйдуллин. Сезнең алкышлар. Монда безнең тамашачылар бар, чөнки шуларга әйтәм. Һәм инде дуслар, алга таба интервью вакытында сез Артурга үзегезнең сорауларыгызны бирә аласыз. Шуңа күрә языгыз, оялмагыз, курыкмагыз. Без аларның барысын да Артурга җиткерәбез. Артур, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләр? Хәлләр, Аллаһка шөкер, әйбәт. Якынлашып килүче бәйрәм белән сине. Рәхмәт бик зур. 27 март безнең театр көне. Нәрсәләр эшлисез театр көнендә? Театр көнне гадәттәгечә без эшлибез. Без ял итмибез. Бу елны тантана чарасы безнең Яршалыда узачак. Безнең Бичара кыз исемле спектаклебез номинациягә эләкте. Ике номинациядә, берсе инде Радив Галимов безнең яшь артистыбыз. Дебют номинациясендә һәм гомумән Бичара кыз спектакле кичкенә формада номинация алган. Шуңа күрә без Яршалыга тиялешеп барабыз да, нәтиҗәсен шунда беләчәкбез. Бәлки кем белгән. Бу менә шу шарык клубында куела торган Бичара кыз спектаклендә барай. Мин аны соңракка калдырган, мустарны синсле башлагач иде сөйләшеп алыйк. Режиссер Фәрит Бикшәнтәев. Хатын-кыз ролен уйнау ничек? Бармы моның кыенлыклары нинди дә булса? Миңа калса шәхсән мин бернинди кыенлык сизмим, чөнки безнең мәсәлән укыган вакытта андый тәҗрибә бар инде. Укыган вакытта театр училищесында безнең 4нче курста безнең бер диплом спектаклебез бар иде. Кырла егете дип атала. Аны Илгиз абый Зәйнев куйган ия. Анда мин яучы карчыкны уйный идем. Вот. Иң беренче вакытта менә шунда мин кабул киеп, хоп-хоп китеп бардым. Беренче, кыен сынмадым да, роль бит инде, уйныйсың, нишлисең. Монда Бичара кызның нәрсәсе концепциясе, хатын-кызларны ир-егетләр уйный, ир-егетләрне хатын-кызлар уйный, чөнки электән менә Сәер труппасында мәсәлән артистлар җитеп бетми икән, гомумән ирләрне хатын-кызлар уйнаса инде, хатын-кызларны ирләр уйный иде. Шуңа күрә менә шундый формага китереп, шундый кичкенә генә формада менә спектакль чыгардык декабрь аенда. Тантана шалда драмтеатрда була? Әйе. Һәм сез бер генә спектакль белән барасыз. Әйе. Бичара кыз. Спектакльләр һәм театр турында әйтәләсез сөйләшеп алыйк. Менә синең иң минем өчен дип әйтик инде иң якты рольләрең берсе ул Бию пәрие спектакленнән. Бу спектакль турында күбрәк сөйләп китсәң инде. Бию пәрие спектакленең тарихы башланды. Илдус абый Габдрахмановның юбилее булгач 50 яшендә Илгиз абый Зәйнев аңа язды пьеса, бер актлы Бию пәрие. Аны күрсәттеләр. Гадәттәгечә безнең кичәләр, юбилей кичәләр уза ниндидер номерлардан, артист үзе уйнаган ниндидер үзүкләрдән, элеккеге спектакльләрдән, монда менә конкрет беренче пәрдә булды, менә шушы беренче акт Бию пәрие. Һәм тамашачыларның реакцияларын караганда, ничек дип әйтим, бик әйбәт булды, уңай булды. Һәм шул ук көнне антрактта сүз китте, бу проектны, бу спектакльне дәвам итү дигән сүз. Һәм шул берничә мизгел узгач, Илгиз абый язып бетерә икенче актны, һәм шушы спектакльгә минем персонажны да ул язып бетерде, минем линияны кертте. Әлбәттә, бу роль минем өчен якын, чөнки ни дигәндә, монда шул әти белән улы темасы күтәрелә. Шин барлыкта да менә андагы ниндидер моментлар минем тормышта булган моментлар белән параллель килә. Шуңа күрә ул белән ничектер якын. Илдус абыйның да үзенең ниндидер моментлары тәңгәл килә, минеке дә. Шуңа күрә ул менә күңелгә ятты. Ансы бер. Икенчедән нәрсә белән миңа ул якын спектакль, мин үзем хәрәкәтләнергә яратам, биергә яратам инде хәрәкәткә, гомумән биюгә килгәндә, аңа инде мин
ничек килдем, шул икенче курслар булгандыр инде театр училище вакыт вакытта. Шул бию белән кызыксынып, сәхнә хәрәкәте белән кызыксынып, шуңа тирән кирип киттем һәм менә хәзерге вакытта шул юл белән барам. Һәм инде бу спектакль безнең инде музыкаль спектакль, монда биюләр күп. Күргәнсездер инде. Һәм шул менә ниндидер шушы спектакль аша булган менә ниндидер үземнең сәләтемне күрсәтергә ирек бар монда. Мин менә бу спектакльдә үземне үзем итеп хис итәм 90%-ка. Мин үз-үземне уйныйм дип әйтеп була 90%-ка. Ләкин 10% кала, ул әлбәттә инде син персонажа карата теге 100% перевоплощаться итәргә ярамый. Это уже не то булачак инде, әйме? 10%-ны калдырам мин барыбер теге үз-үземне ян-яктан карау. Әйме? Отстраняться итеп, вот. Ә булай ул спектакльдә мин менә очып йөрим дип әйтергә була. Авыр булмадымы соң менә бу рольне уйнарга? Күңел ягыннан бит. Мәсәлән, бер момент бар, менә беләсездер инде анда әни белән бала биюе. Һәм шушы бию беткәч, анда менә минем Илдус абый белән бершәр реплика бар. Һәм мин аны әйтәм инде, аның беренче репликасы. Я әйт инде берәр сүз дип. Һәм менә шул сүзне әйткәндә, менә ничектер үземнең әтием искә төшә. Минем әтием мәрхүм үзе 2016 елда китеп барды. Менә ничектер менә аңлатып булмый. Ул сорау менә ничектер туа, туганда бирелеп китә шул сорауны биргәч, тумаганда. Тумый инде ул ниндидер хисләр. Вот. Шуңа күрә, барыбер син бирелеп китмәскә тиеш менә тормышта булган вакыйгаларга таянып дип әйтимсең. Вот. Спектакль ул спектакль. Андагы булган ситуация ул андагы булган ситуацияны. Әтиең киткәндә сиңа ничә яшь иде? 16 ел булгач, 25. Әйтелмәгән сүзләрең калдымы? Бәлки бардыр. Бүген синең менә шундый мөмкинлегең булса, нәрсә әйтер идең? Аңа карата булган хаталарым өчен гафу ит дип әйтер. Синең хаталарың? Хатам нидер үземне гаепле саныйм, ләкин гаепле түгел мин. Һәр кеше үз язмышына үзе хуҗа. Әгәр язылган икән, аны бернишләтеп булмый. Анары кеше киткәч, туганы яки икенче кеше үзен гаепли башлый. Ләкин гаепне үзеңне эзләү булды андый период, ләкин анары мин аңладым. Без үзебездән барып тора. Әниең бүгенге көндә Аллаһка шөкер. Әни белән яшисеңме син? Аерым яшисеңме? Әни белән дә яшим. Монда да яшим. Күчмә егет. Әниең монда Казанда тора? Әйе. Без Казанныкы. Абыяң синең башла бит? Абый бар, әйе. Ләкин безнең әтиләр икенче. Әни бер, әтиләр икенче. Абыең белән аралашасызмы? Әйе, аралашабыз, Аллаһка шөкер. Яхшы мөнәсәбәт. Әйе. Ул гаиләле түгел. Гаиләле ул. Әйе, минем племянникларым бар. Берсенә инде хәзер 18 була. Ислам исемле, икенчесе Камила. Анысына инде 11 була бу елна. Син үзең әле өйләнмәгән. Юк. Ләкин өйләнергә уең булып алган иде. Күп еллар элек. Бар иде, андый момент бар, Син хәтта тәкъдимдә ясаган идең. Булды андый хәлләр, булды. Ни өчен өйләнмәдең? Нәрсә булды? Төрле хәлләр була бит, нишләтим? Ничек соң төрле хәлләр була? Әгәр дә егет кеше тәкъдим ясаган икән инде, монда нәрсәдер булырга тиеш булган. Менә шул тәкъдимнән кире кайту өчен. Яисә син кире кайтмыйча теге яктан булмадымы? Дөнья ул менә шундый нәрсә. Гел ниндидер идиллия була алмый. Һәр вакытта ниндидер баланс бар бу тормышта. Кемнеңдер булып чыга, мәсәлән, бер дүрт парның булып чыга, бер парның булып чыкмый. Баланс. Вот менә шул мин 5-нчесе эләккәнмендер. Юк, анырдан да түгел, дөресен әйткәндә, бәлки ашыкканмындыр. Бәлки белмичә булгандыр ул.
Яшьлек җүләрлеге. Әйе, бәлки. Бүгенге көндә үкенмисеңме? Менә барып чыкмаганга. Юк, мин үкенмим, чөнки булды, нишәтәсең, аны хәзер үзгәртеп тә булмый, кире кайтарып та булмый. Әлбәттә, ул кеше белән ниндидер элемтә калган булса, менә шул җитә. Әгәр дә инде сиңа кеше рәнҗегән, кеше сиңа үпкәләгән, ул аның гомергә калачак монда, авыруы, минемчә. Димәк, ул сиңа рәнҗеде? Булгандыр. Минем рәнҗегән вакытлар булгандыр. Әлбәттә, бу ул саклап булмый. Әгәр дә син телисең икән менә мөнәсәбәтләрдә ниндидер идеаллекне саклау, үзең идеал булып күренергә телисең, ул үзен идеал булып күрсәтәсе килә. Юк, идеал кешеләр юк минем өчен. Ләкин идеалга омтылу дигән сүзне аны җиткерергә була. Юк, сез монда идеал булу турында түгел. Син әйтәсең, аның бәлки ниндидер рәнҗүе, үпкәләве калгандыр дисең. Димәк, син нәрсәдер эшләгәнсең, ул рәнҗесен һәм бәлки без барыбыз да һәрвакыт хаталар ясыйбыз. Син үзең белмичә эшләгәнсең. Бәлки. Ләкин сәбәбен белмисең. Беләсең, яисә әйтмисең. Сер булып торырга тиеш. Бәлки шәхсән бик шәхси сорауларга килгәндә инде. Ул бит инде әллә качан булган хәл. Сез булгандыр да. Икегез дә аннан ерак. Булса да, менә ничектер. Ул менә ябылган сундук кебек. Аңа бөтен менә аны ачасым да килми, ябдым, бетте. Син аны яраттыңмы? Әлбәттә. Аннан соң яраттыңмы? Булды, ләкин аннан сүндем. Димәк, ярату кешегә берничә тапкыр килә ала. Килә ала, берничә тапкыр. Бер кеше бит әйтә, бер генә тапкыр яратасың, чын күңелдән дип. Ярату дигән сүзне төрлечә аңлап була. Әлбәттә, мәсәлән, үземнең менә ниндидер дусларымны алсам, дус кызларымны алсам, алар белән аралашып, теге барыбер ничектер анализ ясыйсың һәм күрәсең, алар мөнәсәбәтләрдә нәрсә бар икән. Монда, һәм менә нинди нәтиҗәгә килдем. Менә мөнәсәбәттә яратам дисең син. Яки син аны инде менә чын күңелдән әйтәсең. Яки ул синең менә әйтергә кирәк, менә мөнәсәбәттә просто әйтер өчен генә әйтелә. Яки привычка. Бетте. Күбесе өйләнешәләр. Алар просто бар. Менә ир һәм хатын бар. Булды. Алар менә шул ике статуста гына менә яшиләр. Гармония дигән, чын мәхәббәт дигән әйбер юк анда. Аны саклап була. Аның, минемчә, мәхәббәтне саклар өчен, менә бит кеше гашыйк булганда очып йөри, фикерләре белән. Манда чәчәкләр алып килә. Менә гашыйк инде менә. Чәчәк ата күңеле. Менә минемчә шул хисне менә ничек тә булса, аны саклап калырга кирәк. Менә шул гашыйк булу хисен. Менә шул вакытта минемчә бәлки булачак. Ярар, синең өчен нәрсә ул мәхәббәт? Мәхәббәт. Әлбәттә, ул шундый хис, ансыз, яши алмас идемдер. Чөнки мәхәббәт бит инде... Син бит хәзер яшисең, син бит мәхәббәт... Юк, минем мәхәббәтем төрле якка. Ул Юк, мәхәббәт менә кызга карата. Нәкъ менә ир белән хатын кыз арасында була торган мөнәсәбәтләргә кагылышлы, мәхәббәт синең өчен нәрсә? Илһам. Тагын? Аны аңлатып булмый. Ул ниндидер менә молекуляр дәрәҗәсендә кайвакыт була. Аны әйтәләр бит, сүз белән аңлатып булмый торган моментлар, мизгелләр. Менә шул ук. Менә иштә нәрсәдер дип утыра, менә шулай. Алга таба омтылыш ниндидер бар. Шул кешегә карата менә шул мәхәббәт. Әлбәттә, инде чын мәгънәдә мәхәббәт булса, син илһамланасың. Яраткан кешедән мәхәббәт булса, син шул мәхәббәтне тагын
эшкә мәхәббәтең күбәя, ниндидер икенче проектларга мәхәббәтең күбәя, табигатькә мәхәббәтең күбәя. Гомумән, мәхәббәт сүзе ул менә глобаль рәвештә була. Ә, Син менә мәхәббәт турында сөйлисең име? Ләкин мәхәббәт дигәчтен бәхет дигән сүзен кулланмадың. Нәрсә ул менә бәхет? Ну, әлбәттә, бәхет. Нәрсә ул бәхет? Әйе, мәхәббәттән читтә. Мәхәббәттән чит. Бәхет иң беренче адым дигәндә башлана, менә син уянасың. Елмайдың икән уянып, кояшка карап, бәхет. Уң аяктан торып, эшләрең уңышка бара икән, бәхет. Ниндидер шул ук менә илһамлану дигән хис килә икән, төрле әйберләр корырга, проектлар, сәнгатьтә дә булмаса да ярый, бәхет. Ул тоже минем өчен, мин үземне бәхетле итеп хис итәм. Син бүгенге көндә үзеңне бәхетле дип әйтә аласың. Әлбәттә. Балачагың бәхетле үтме синең? Балачага нык бәхетле иде. Сөйлә әле безгә бер көнен. Кайсы моменттан сөйләргә икән? Иң бәхетлесен сөйләсәң. Иң бәхетлесе. Бәлки киресенчә иң бәхетсез көнең. Иң бәхетлесе хәзер. Мәсәлән, шул ук әти темасына кайтканда, минем әти-әниләр аерылышты инде. Миңа бер 3 яшьләр булгандыр, 3 яшьем. Һәм инде әти кире авылга кайтты, әби янына инде. Һәм инде мин укый башлагач, 1-2 класслар, җәй каникулларда ул мине үзенә алып кайта иде, 2-3 айга. Мин авылда рәхәтләнеп, саф һава сулап, иркендә. Һәм әлбәттә менә шул ул 1-нче класста да түгел, ул аннары 5-6 класста да гел кайта иде инде, чөнки мин балык тотарга да яратам. Ана гөмбәҗ ярады, җиләк ярады, эшләргә дә яраттым. Үзенчә кызык. Һәм инде ул миңа монсын да өйрәтә иде, монсын да күрсәтә иде, гел минем белән вакыт уздыра иде. Һәм нәрсә килеп чыга? Менә шул, мәсәлән, елда 12 ай, 9 айын мин мәсәлән күрмим, 3 ай мин аны күрәм. Димәк, менә шул 9 айны күрмәгән мин, ул тулландыра шушы 3 айда. Шуңа күрә мин аны берничек тә әйтә алмыйм, мин ансыз үстем дип. Формаль әйе, ансыз үстем, ләкин ул миңа бөтен булган барлык энергия, аның булган характерда ниндидер сыйфатларын миңа тапшырды. Уңай сыйфатларын. Вот, шуңа күрә, менә минемчә, менә вот шул каникуллар иң бәхетле мизгелләре. Иң бәхетсез мизгеле? Әйе. Ансы ничә микән? 4 яшь булгандыр микән? Әле без вакытта Проспект Победы урамында яшидек. Анда 19-нчы гимназия бар. Шуннан ни белән барабыз? Велосипед кашыга килә. И мине прям минем өстемә бәрелеп, нитеп, мин менә монда шам һаман да калды. Истәлек. Бу бит инде теге күңелгә кирип, Күңелле, бу менә бала күңеленә кирип калды бит инде ул. Бала нәрсә кирәк? аннары балачаң үтте, һәм син ничек гомумән иҗатка кирип киттең? 1-нче класстан ук мин театр кружогына, түгәрәгенә йөрдем. 1-нче Бу класстан ук. кемнең идеясы иде сине анда бирергә? Әнинең идеясы да түгел. Ул менә без килдек 1-нче класска. Менә мондый түгәрәкләр бар. Кайсына йөрисез? Ул сайлыйсың инде. Хор булды, курай, театр. Өчсенә дә язылдым, өчсенә дә йөрдем. Курайда да бераз өйрәндем, уйнарга, майтарып җирдем хорда, ләкин мине менә инде бөтенләй мине сурып алды нәкъ театр түгәрәге. Шул 1-нче класстан башланды, 2-нче класс, 3-нче класс конкурсларга йөреп, шигырьләр сөйләп, әле ул вакытта менә ниндидер биюгә, хәрәкәткә юк иде. Мавыгу. Шул театр, сүз, спектакльләр, ләкин сизә идем, гиперактивлыгым бар иде.
Кая коярга белмим мен Регина, кая. Ничек? Партада утырып кына нишлисең инде? Кая? Менә инде 9 класс, 10 класс, 11 класс, хоппа, имында сорау басты. Уже, фикерләр икенче. Икенче кеше, инде уже ничә? 16 яшь, 17 яшь. Нишләргә? Театрдан уже үземне күрә алмадым. Сәхнә ошый, сәхнәнең энергетикасы ошый. Чөнки тамашачы карый, энергетика ала. Һәм син, циркуляция бара. Һәм инде уйлый башладым, әйтә килделәр миңа укытучылар. Менә нәрсәгә инде ул сиңа ул театр? Акчалы эш түгел, ул сиңа нәрсәгә кирәк ди? Тормышта син гаилә үстерәсең бар, карыйсың бар. Син ир кеше, бераз иррәк ул профессияга бар дип. Инде мин күңелсезләнеп, шулай булган теге фикерләрне репетиторство йөри башладым. Репетиторство, шул обществознание кирмәкчием нигә? Архитектурно-строительный университет бар бит анда, шунда экономистка кирмәкчием. Нишләгән? Кирдем. Ярты ел буе җирдем шул репетиторларга, акча бетереп. Шул һәм апрель айында мондый бер ни булды, щелчок. Үземә сорау бирде, менә Артур. Менә кара. Үзең теләмәгән эштә син киләчәктә ничек эшләрсең икән? И как будто бы Артур менә синең кебек каршымда утыра, сорау бирә, мин сүзсез утырам, үземә карап. Мен әйтәм, чынлыкта. Нишлимсең мин? Мен әйтәм, 10 ел буе шуның өчен тырыштым. Хотя бы ниндидер менә база алырга, кичкенә булса да база сәхнәдә үзеңне уялмаска, ничектер иркен тотарга, нидер беренче менә этапларда, нәрсәгә миңа кирәк дидем, бөтен репетиторларны ташлап, бөтен көчләремне җыеп, нигә килдем? Казгикка, мәдәният институтына. Ләкин анда тиешенчә мастерлар булмады, әйттеләр, училище барып карагыз, театраль училищесына, шунда бардым. Һәм шунда керергә булдым, ләкин бик зур риск булды, чөнки 11 класстан училищега керү тоже ничектер бар бит инде, тем более не высшее образование дип әйтик. Буламы, булмыймы, аны белеп булмый. Ләкин театр училищесының ишегенә керүем булды, бөтенләй башка дөнья. Менә мәктәп онытылды, бер атнада мәктәп еллары. Абсолют бөтен игътибарың шушында, шушы предметта, анда кызыклы предметлар. Әлбәттә, ул кызык булачак, үзеңә кызык булса. Әгәр дә теләгән булмаса, ялкауланасың икән. Анда ул синең җир түгел. Һәм менә шушын 4 ел буе укып чыктым. Фәрит абыйда зур база алдык. Армый-талмый 12 сәгать укыйдык без. Менә шул биюгә мавыгы шуннан башланды. Пластикага мавыгы шуннан башланды. Һәм инде укуны бетергәч мин сразу Камалга эләкмәдем. Без башта бөтен курс белән Әтнә театрына бардык. Ләкин аннары миңа ниндидер теге, Казан малае. Әтнәгә барга теге ничектер. Ничегрәк булыр микән? Ләкин барлык курс белән ияләшкән бер-беребезгә. Менә шундый тәкъдим бар иде, без киттек. Бардык. Ләкин нары бер-ике айызгач ниндидер фикерләр килә башлады. Мен әйтәм, барыбер инде, берничек тә алып булмый. Казан шәһәрендә укыгач, Казанда булгач, районга кайту үзем өчен ничектер менә әллә ничек булды. Мен шуннан китәргә булдык. Аннан соң инде без Татар камер театрын ачмакчык Илгиз абый белән. Дом актеровта без чыгардык спектакль, әкият, Нух пингвиннары. Үзебезнең акчага костюмнар тиктек. Калган акчага. Аннары инде Айдар Жабаров безнең белән койды Күсе һөҗүме дигән спектакль. Кызык кына шундый бер проект иде. Аннан соң инде менә шул ярты ел узгач, инде
Илфир абыйлар, Фәрит абыйлар элемтәгә чыгып, менә шундый тәкъдим ясап, мин икеләтә дә уйламыйча әйе дип әйттем дә, икенче көнне мин уже массага спектакльгә чыктым, кыю кызларга. Менә шуны минем юлым. Сен әйтәсең, менә мин синнән сорадым, сөйләшергә яратасыңмы син дип. Син әйттең, тәнем белән сөйләшергә яратам. Әмма ничек була ул? Һәм менә шул Тән белән сөйләшү, әгәр, Әйе. ну, бөтен әйберен дә сөйләп бетереп буламы тән белән? була, бәлки, була. Нишләп? Менә мәсәлән, хәзер мин утырам син белән сөйләшеп. Күреп торасың, мин болай да утырам, болай да. Мин тик утыра алмыйм. Мен ничектер селкенергә кирәк. Мин үземнең хәзер менә сөйләп тә үземә ничектер үземә комфорт позамны таба алмыйм менә ничектер, әйме? Ләкин сөйләгәндә әгәр дә биреләсең, ага, синең тәнең бераз алга омтыла, ага, перспектива бар сөйләүдә. Шулай ук биюдә дә шунда ниндидер перспектива бар омтылу. Аннары, мәсәлән, ниндидер сүзләрне күз карашы белән әйтергә була. Мәсәлән, карыйсың туп-тура. Мен аны хәзер мәсәлән үзем укыткан балаларга да менә шундый экспериментлар ясыйм. Мәсәлән, әйтәм, бер күз карашыгызны конкрет бер объектка игътибар бирегез. Һәм шул объекттан алмагыз күзегезне. Туп-тура. Бер нинди эмоция кирәкми. Карый. Мен әйтәм, хәзер башыгызны, мәсәлән, сулга борыгыз. Күз карашы кала. Мөнәсәбәт үзгәрә. Икенчерәк карыйм исә. Монлай мин сиңа коннект безнең бар. Ә менә булай нинди күз карашы? Әйе. Какое-то Усал. презрение. Әйе. Әйе, нидер мин сиңа ышанмыйм. Шулай ук уң якка карагач, әйме? Шулай ук менә булай карагач. Ниндидер көнчелек бар шикелле. Булай карасам, мин синнән өстен. Булай карасам, әлбәттә, әйе. О. Мин карадым ул Шулай ук видеоларны. менә кирәкми артык сүз. Кайбер моментларда менә шундый элементар моментлар белән. Балалар белән эшлисең син. Инстаграмда без моны күреп барабыз. Нидер видео проектларында, әйме? Иң мөһим сорау минем шундый, нәрсәгә өйрәтә сине балалар? Балалар мине нәрсәгә өйрәтә? Кызык. Дөрес әйткәндә, балалар миңа көч бирә, әлбәттә. Мин үземне тагында яшьрәк итеп хис итәм, ләкин мин болай да яшь. Канча яшәлсең? Бу сорау кирәкмәс. Бу сорау кирәкмәс. Юк, син бик яшь күренәсең. Менә синеңә 30 яшь бармы? Бар. Булды. Менә сиңа 30 бирмәсең һич. Ну, кай вакыт бирмәссең. Мыекны кырсаң, бәлки бер 25-кә төшә. Менә мин балалар белән теге елны эшли башладым. Аңа кадәр театрдан да, теге мәктәпләрдән дә чакырганнары бар, мастер-класслар үткәрергә, актерлык осталыгы буенча, пластика буенча барасың, үткәрәсең. Менә шушы ничә еллар. Мин дә театрда хәзер 10-нчы ел китте. Менә тупландырып бардым, ниндидер тәҗрибә укыту именно педагогика буенча. Әйме, алар бит инде ул бер хәл күрсәтергә ниндидер күнегү. Икенче хәл ул һәрбер балага подход табу. Аңлашлы итеп аңлату, әйе бит. Һәм инде менә теге елны бик күп тәкъдимнәр килде шул укыту мәсьәләсендә. Мин ризалашып, дөресәйткә бөтенесенә дә алындым. Үземне сынап карыйсым килде. Шуңа күрә хәзер мин ничә сәләт мәктәбендә дә укытам. Минем анда 2 класс бар хәзерге вакытта, шул класстан 5-5 кеше, целый бер ни менә. Алар белән менә хәзер алардан каникул чыккач, ачык дәрес күрсәтәбез әти-әниләренә. Нәрсәгә өйрәнделәр алар менә шушы 1 ел ичендә. Бала Ситида укытам, шулай ук группа бар безнең, алар белән мәсәлән без киләсе показ безнең пародиялар булачак, әйе бит. Өченчесе безнең мин укыта торган киностудия образ дигән бар. Анда тоже үземнең база исемле ни бар. Кичкенә генә группалар белән менә без хәзер алынабыз Маленький принц дигән әкияткә. Вот шулар хәзер һәм тагын хәрәкәттә бәрәкәт дигән проектта менә хәзер шулай ук бер мәктәпне алып, шунда түгел 20 дәрес укытып, ниндидер бер нәтиҗә ясап, менә аларның йөзләрен күрсәтеп,
халыкка җибәреп, бәлки кемнеңдер, әгәр дә 12 кешедән берсе булса, мәсәлән, театр белән бәйле, уже результат баладан. Балалар сені нәрсәгә өйрәтә? Өйрәтә кыланырга. Кыланырга яхшы әйт, яхшы дип әйтүем инде. Бала булып. Иә, бала булып. Өйрәтә һәр вакытта менә шундый позитив булырга. Мин оныттым, менә ярый алар хәзер бар, мин оныттым үзем бала булырга кай вакыт. Без гел өйрәнгән сул аяктан торып, ай, бу нинди тормыш, ай, миңа монысы ошамый, ай, миңа тегесе ошамый. Депрессияга биреп, апатияларга бирелеп, ач күзеңне барас. Дөнья бу, әйме? Барда яхшы, үзеңне яхшылыкка омтыл, позитив белән кара дөньяга. Үзгәрә. Мен шул балаларга карап, менә беззаботный чаклар. Аларга карап, менә кайфсыз килә мин. Сүгәргә генә телим юк. Телемдә борылмый. Мин бөтенләй икенче кеше булып чыгып китәм дәрестән. Тулланган. Син киләчәктә дә балалар белән эшләргә ниятлисеңме? Әлбәттә, нишләп аларны теге актер осталыгын гына түгел, иң беренче аларга менә шул дисциплина ягын аңлату кирәк. Нәрсә ярый, нәрсә ярамый. Вот, шуны, то есть параллель мин шуны да алып барам, ниндидер шундый воспитательный дип әйтикме соң, аларны шул тагын нәрсә. Булды? Булды. 10 елдан соң үзеңне кем итеп күрәсең? 10 елдан соң үзеңне кем итеп күрәсең? 40 яшьләр тур. 40 яшьләр тур. Шундый юк, ичке күңеле белән. Ул үзгәрмәй. Әлбәттә, актер кешедә. Ул һәр вакытта бала булырга тиеш күңелдә. Наивный. Сиңа һәр күңелеңдә ничә яшь? Хәзер? Әйе, күңелеңдә. 15-16. Гел, һәр вакыт, көн сайын, һәр сәгать. Син 10 елдан соң үзеңне өйләнгән итеп, әти итеп күрмисеңме? Точно булам. Һичшиксез. Нинди булырга тиеш синең хатының? Хатын. Нинди булса да булсын, иң мөһиме яратсын дигән җавап кабул ителми. Әйе, ансын мин аңлаттым. Әйе. Кемгәдер мәсәлән бит инде нык чиста кеше кирәк. Кемгәдер барбер андый мәсәлән сыйфатларны. Менә сиңа нинди кирәк? Ага, һәр мин үземне, хәзер мин үземне 40 яшьлек мужик итеп проецировать итеп карыйм әле. Әйе. Хатын, значит. Мин алай булдыра алмыйм. Әйе. Тамак тук булсын. Ашарга димәк, әйбәт пешерергә тиеш. Әлбәттә, нишләгән. Тагын. Кияүгә чыккан кызлар язып барыгыз. Бәлки берәрегез бик туры киләдер артырга. Булган менә проблемаларны ул үзендә сакламасын. Сөйләшә белергә тиеш, әйтә белергә тиеш. Әлбәттә. Мөнәсәбәттә ничә ел үтмәсен, 10 ел, 20 ел һәр вакыт менә шушы тигезлек булырга тиеш, гармония булырга тиеш. Әгәр дә берсе артка борылып сүз әйтми икән, все, менә шуннан башлана бетерә. Ышанмыйм мин сиңа дигән. Ул әйтмисең әле пока, уже, все, мин аңа ышанмыйм. Яшерә нәрсәдер. Менә шуннан кичкенә нидән башлана бетен әйбер. Бетен хаос. Хаос булса бетте, тынычлык. Ул мәсәлән, синең квартира, ул бит синең, шип әйтим, уяң. Син үзең тулыландырасың энергия белән, мәхәббәтең белән. Әгәр дә менә шушы конфликтлар, әйме күбәя барган сайын, ул менә мозаикалар кебек батыла башлый. И уже сизәсең, син кайтасың, син ул өйдә яши алмыйсың, чөнки энергетикасы уже начар, негатив. Шуңа күрә менә иң баштан ук ашарга һәм сөйләшергә тиеш. Тагын. Менә мин үземме, гел артистлар арасында йөргән кеше буларак, үземнең иремнең артист булуын теләмим. Син ничек?
Тормыш иптәшең иҗатка якын булсын идеме? Менә андый сораулар булды. Иң башта әлбәттә минем йөргән кызым иҗат белән бәйле иде. Син тәкъдим итсәң кызым. Әйе. Мәсәлән, хәзергә кайтканда теге мин уйладым, бәлки миңа иҗат кешесе кирәкмидер дип уйладым. Менә шундый булды. Ну, булмый. Ну, гиперактив, гиперэкспрессия. Сәнгать кешедә. Кактус кебек сүз әйтергә ярамыймы? Сазах. Бетте. Син кыстырында сизме? Гомумән әйтәм мин, гомумән. Ну, сәнгать кешеләр алар шундый. Ну, ничек тагын? Димәк, сиңа сәнгать кешесе кирәкме? Бәлки. Гади кыз, сәнгать белән бәйле булмаган кыз булырга тиеш. Булырга да может, белмим. Ләкин нәрсә әйтәсем килә, менә иң мөһим әйбер, энергетикасы белән без тиң булырга тиеш. Ичке дөньябыз, ичке хәлакәтебез бер. Анда менә бу бик көчле энергетика дигәндә. Әгәр дә ул, ну, булмаса, анда инде белмим. Мәхәббәт тә коткармас. Белмим. Шулай сизәм. Синең тормышыңда хыянәткә урын бармы синең яктан? Минем яктан. Әйе. Әлбәттә. Теләсә нәрсәгә менә. Теләсә нинди бергә, үзеңнең принципларыңа, үзеңнең кагыйдәләреңә. Принципларыма булды, әлбәттә. Ну, ул хыянәт, ул мәсәлән принципларыма теге гел була ул. Чөнки мәсәлән ниндидер ситуация була, мен шундый принцип белән менә монда бу ситуациядә хәл итәчәкмен. Ситуация үзгәрә һәм бөтен кагыйдәне менә бозарга кирәк. Ничектер менә корректив ясарга кирәк. Бозыла. Шул момент име, аннар мәсәлән эшкә дигәндә, мәсәлән, үзең эшеңә хыянәт дигәндә юк. Ул синеке, ул менә бөтен кан җинесләреңдә, синең сәнгать иҗат, мин аңа беренче тә хыянәт итә алмыйм. Яраткан кешеңә? Яраткан кешегә хыянәт итәргә әлбәттә ул начар сыйфат. Мин әлбәттә миндә булды андый тәҗрибә. Сиңа хыянәт итәләрме, яисә син хыянәт иттеңме? Миңа да, миндә. Ләкин ул тәҗрибә, аннан узарга тиеш идек һәркем. Ал беркемдә, шип әйтим, страховка юк. Ул тормыш шундай әйбер. Ләкин хыянәт ул кайчан башлана? Мәсәлән, мөнәсәбәттә кемдер нәрсәдер сизә, дөрес түгеллеген. Менә шушы мен әйттем бит инде, кеше яшерә. Мин кешедә сомневаться итә башлыйм. Нәрсәдер энергетика белән сизәм, аны аңлатып түгел, мин аны сизәм. Всё, и син менә әкренләп. Һәм син хыянәт итәсең. Юк, ул хыянәткә түгел, гомумән син аерыла барасың кешедән. Менә шулай әкрен, әйме? Ярык, менә ярык зурая, и менә шулай китеп бара. Ләкин әле менә булай китеп тә мөнәсәбәт бар бит. Ә син уже монда киттең, яки ул монда китте, бетте. Яра, син тормышта хыянәт булды дидең, синең ягыңнан булды дидең. Менә минем өчен хыянәт ике төрле була. Ул күңел белән хыянәт иткәннәр. Һәм бар физик яктан хыянәт иткән кешеләр. Шулай бит. Синең ничек булды? Иң мөһиме ул күңел белән хыянәт. Күңел белән булса, шул. Ә синең ничек булды? Күңел белән. Күңел, әйе. Димәк, син башка кешене ярата башладың кинәт кенә. Юк. Башка кешегә күңелеңне ачтың. Үземә фантазиялар. Юк, үземә ниндидер менә, ничек дип әйтим, башка дөнья барлыкка килде. Үземә ышандым, ләкин үземне ялганладым дигән булып чыкты. Бер нинди мәхәббәт юк, абсолют рәвештә. Ярый, аңлашылды. Һәм принциплар турында сөйләштек, диме? Хыянәт иттең, шулай да хыянәт итмәгән, һәр вакытта да менә шул принципыңа тугры булып кала торган бармы синең берәр нинди кагыйдәң тормышта, яисә ниндидер девизың, ниндидер принципың? Менә бер кайчан да менә шулай эшләмәскә дигән. Алтын бер кагыйдә. Бар, менә кемнең, хәр оныттым. Менә шундый бер цитата бар. Боишься, не делай, делаешь, не бойся. Бетте. Әгәр эшлим дисәң,
мин эшлим. Минем принципим шундый. Мәсәлән, мин алындым 100%, 99%ка мин ул эшне җиткезергә тырышам. Нинди генә нәтиҗә булмасын, ләкин минем яктан, минем тарафтан булган көчем, теләгем бөтенесе шунда биреләчәк. Вот. Цитатлар дигәннән Instagram аккаунтына кирип карап чыккан. Синең анда соңгы 2 постыңда Острые козырьки киносыннан, сериалыннан барлыкка килә башлады цитатлар һәм андагы фотоларда мин нишләптер менә шул Острые козырьки сериалындагы кайбер актерларның чалымнарын да хәтта күрәм. Син анда ракурсың шундыймы, синең киенешең шундыймы? Бу нәрсә белән бәйле? Әлбәттә, юк. Менә син инде китап укыйсың. Ох, миңа ошады бу китап. Кино карыйсың. О, миңа ошады. Нәрсәдер кайдыр моментларда персонажларда үз-үзеңне күрә башлыйсың. Аларның авызынан чыккан нидер цитаталар. Бу чынлыкта исә шулай тормышта. Ул Острый козырек дигәндә просто мен яңа баштан карый башладым, бу арада карап бетердем дип әйтергә, чөнки яңа сезоны чыкты. Һәм тагын да теге бик күп анда цитаталар, бик күп теге тормышка кагылышлы, шулык көнләшү, шулык мәхәббәт, шулык хыянат, бөтен темаларда бар. Ничектер параллель килә, һәм шул ничек ситуациялардан чыгу, һәм ниндидер мораль барлыкта килү. Менә шулары кызык. Кино караумы яисә китап укумы? Сиңа якынрак? Икесе дә. Юк, берсен генә сорак. Берсен генә, но ахыргы вакытта күбрәк кино карыйм. Соңгы укыган китабың нинди иде? Соңгы китап, әлбәттә, менә булды Мөхаҗирләр булган чык еллар. Әлегә актерлардан миңа калса сорга кирәкми соңгы китапны, чөнки бөтенсе Мөхаҗирләр. Әлбәттә, чөнки без аны хәзер вакытта әзерләнәбез. Син анда шулай уйныйсың? Нинди рольдә? Әнсар исемле егет, авыл егете. Анда бик күп егетләр. Һәрберсенең ниндидер үзенең роле бар, әлбәттә. Теге масса дип әйтеп булмый, масса түгел, һәрберсенең үзенең конкрет ниндидер роле бар. Һәм минемчә бик кызыклы глобаль проектка булырга охшаган, чөнки ул бит инде тора булган чык елларны башта чыгарабыз, аннан соң Мөхаҗирләр. Планда шулай булырга тиеш. Минемчә бик кызык. Ул менә мәсәлән сәхнәдән менә тулы роман карау минем өчен шәп. Без моны яңа сезонда көтәбез бит инде. Менә әйтә алмыйм. Менә аны әйтә алмыйм. Ничек менә планнар корылган, мен аны әйтә алмыйм. Һәм инде миннән сиңа соңгы сорау. Актер буларак үзеңне 10 баллык система буенча ничәгә бәялисең? 10 балл системасы буенча. Вау. Мен вообще үземне мактарга яратмыйм. Шулай да? Тамашачы өйрәнгән, тамашачы бәяли. Миңа сине бәяләргә ярыймы? Бәяле. Юк, башта син әйт, аннары мин сиңа үземнең балымны әйтәчәкмен. Ник юк, мин бит театрга йөрим, синең спектакльләреңне карыйм. Безнең монда тамашачылар да бар, театрдан сорасың. Менә үземә теге ялганламыйм. 7,5 булсын. О. 7,5. Калган 2,5 инде ул 40 яшькә таба. 10 елдан соң очрашып сөйләшербез. Ул 40 яшьтә булыр инде. 5,5. Димәк, юк, әгәр дә 2,5 балл калган икән әле. Ул үз-үземә ниндидер тәнкыйтьле моментлар. Үсәргә урын бар бит әле, син бит әле яшь. Шуңа күрә әйтәм, идеаль юк. Әгәр дә мин үземә 10 куйсам, димәк мин үземне, вау, идеаль актер итеп хис итәм. Кебек ишетеләчәк. Ләкин чынлыкта алай түгел. Белмим, сиңа кызыкмы минем фикер юкмы, мин сиңа шулай да әйтәм. Син Галискар Камал театрындагы актерларның один из немногих дип әйтгәндә, русча әйтеп әйткәндә, кому хочется верить. Менә театрда спектакль караганда. Ну, менә шул сүз җитә. Мин сине тормышта бик яхшы беләм, мин дип әйтергә булаймы, без синең белән теге бергә эшләгәндә булды. Театрга килгәчтән мин сиңа Артурга караган кебек түгел, менә шуның да геройга караган кебек карам, һәм мин сиңа ышандым. Рәхмәт бу сүздә дә. Рәхмәт сиңа минем сорауларыма шундый тулы җавапларың өчен. Безнең менә тамашачылар һәм шулай ук безнең экранның теге ягындагы тамашачылар сораулар әзерләгәндер инде, язганнардыр. Бармы сораулар? Тамашачылардан әйдәгез башлыйк. Микрофон бирсәгез. Барыгызга да хәерле кичләр.
Хәерле кичләр. Юк, ул эшли, кычкырып кына серк. Минем шундый сорау бар иде. Менә сез балачагыгыз турында бик матур итеп сөйләдегез. Ая. Менә һәр кемнең дә балачакта чынга ашмаган нидер бер хыялы кала. Ул гомер буена бара, кемнеңдер гомер буена барырга мөмкин, кемнеңдер бер моментта чынга да ашырга мөмкин. Менә шундый хыялыгыз бармы сезнең? Бар иде. Дөрес әйткәндә, менә чынлап әйтәм, бар иде. Ну, менә шулай килеп чыкты, мен беренче әйтә алмыйм. Ул теге әйтәләр бит, актерның нинди теге кызык фактлары бар. Бит инде теге опрос була бит инде блиц. Менә бу кызык фактларның берсе иде, минус бер булды. Кичкенә вакытта менә шушы велосипед бәрде. Шуннан бирле минем фобия булды ул велосипедларга. Шуңа күрә мин анарда йөрмәдем. Һәм әни мине өйрәтмәде дә. Һәм шушы көнгә кадәр мин велосипедта йөрми идем. Һәм минем шул балачактан күреп аларны теге балаларның бөтенесе дуслар, өйрәнәсе иде. Тырышып карадым, юк, булмый. Аңламыйм, ничек курку бар иде. Һәм бу сезонда, менә ноябрь аенда сәфәр спектакле чыкты. Һәм анда менә ничек шулай килеп чыкты. 2 минутлык сәхнәбез Айгөл Шакурова белән велосипедчылар. Әйтәм, кызык. Ярар. Репетиция килдек. Рамил Гәрәев бит инде режиссер. Болай да әйтеп кармайтам, бәлки велосипедлар кирәкмәс. Бәлки алардан, тыш, бәлки алар кулисада кала, без имештер арган килеш чыгабыз, анда ярар. Анар инде Фәрит абый күреп, ничек сез велосипедта йөрисез? Әйтәм, юк, ничек йөрмисез, йөрегез велосипедта. Әйтәм, ярар. Фәрит абый үзе керде репетицияга. Так, велосипедларны чыгарыгыз. Ярар, давай, Айгөл Шакурова, син беренче чык. Әйтәм, аннары сразу шукмам, юк, нишләп әле хатын кыз беренче чыгарат, Яшар Турчы кайта. Әйтәм, ниш. И всё, менә монда кульминацион момент. Бам, утырдым, юк. Фәрит абый миңа карады, син нәрсә дим? Әйтәм, дөресен әйтергә туры килә. Әйтәм, гафу фобия. Аптырап, шундый пауза бөтенесенең дә. Ничего себе, разве такое бывает? Дип кемдер әйтте. Әйтәм, юк, бу бит зраган бирмәй, әйтәм, өйрәнергә кирәк бит инде раз бирелгән. Яңа велосипедлар алдылар спектакль өчен. Һәм малый зал бар безнең, шул репетиция вакытына килдек. Нинди көн хәтерләмим, 30 минут менә шул вакытым бар иде, утырдым да, ничектер киттем дә бардым да, бетте шуның белән. Йөргә өйрәндең. Өйрәндем, причем яны өйрәндем, менә ничек дип әйтим, как будто уже теге профессиональ рәвештә йөрим. Гельштадт ябылды. Әйе. Менә шул хыял иде, балачак хыялы, менә нишләптер. Димәк, сезнең сез куркуны җиңгән. Әйе, менә шул әле ул курку, хыял курку. Тагын бер сорауым бар иде. Менә китаплар укыйбыз дидегез, менә эстрада ягыннан караганда, кайсы җырны тыңлыйсыз? Татар җырларына күбрәк өстенлек бирәсезме? Бәлки рус җырларынадыр. Кайсы күбрәк өстенлек? Әлбәттә, эстрада килгәндә гафу итәрсез. Гафу итәбез. Ләкин классика, ул классиканы тыңлаганда, ул шул Илһам Шакировлар, ул шул Әлфия Абзаловлар, аларны минем өчен менә өстә. Рус җырларын гомумән тыңламыйм. Шитил, күбрәк шитил җырларын. Һәм минем үзем ниндидер теге музыка каранда теге үземнең шәхси ниндидер тәмем бар. Мин төрле жанрлар яратам, теге кайфка карап, әлбәттә. Күбесенчә мин хәзерге вакытта тыңлыйм ниндидер абстракт, экспериментальный шундый ниндидер треклар. Чөнки мин алар белән күбрәк эшлим. Мин шул треклар белән нидер куям балаларга. Инде бераз ял иткәндә, инде әлбәттә джаз, блюз, шул. Тагын бер сорау туды инде. Менә хәзерге эстрада дигәч кырт кистегез. Менә әйтегез әле, ни өчен кырт кистегез? Сез нинди сыйфат дип әйтим инде, кайсы ягы белән сезнең күңелгә тия? Беренчедән, үзеңне сәхнәдә тоту стиле юк. Татар эстрадасының дип әйтте үңме синең. Әйе. Әле ул рус эстрадасында бар. То есть, нәрсә дип әйтүем,
чыга икән, мин менә артист, җырчы. Мен аны җырчы кебек түгел, мен аны артист кебек кабул итәргә тиеш. Ул җырлаганда нәрсәдер сөйли, ул нәрсәдер җиткерергә тиеш җыр аша. Биюче бию аша, ниндидер мәгънә. Ә кайчан чыга артист, куела фонограмма, теге тере музыка түгел, фонограмма, һәм шул фонограмма ярар, тора булай итеп селкенә белмичә. Әйме, и плюс еще фонограммага шул теге плюска җырлау. Ну, Бу теге мәңгелек мин үзем тема җырчы инде. түгел, мин үзем җырчы түгел. Ну, мин үзем гомумән алмасым, белмим. Юк, татар эстрадасы ул шундый мәңгелек тема, аның бар үзенең тамашачысы. Алар Бар, әлегә яшиләр, әлбәттә. шуңа күрә ул инде бездән әз генә аерылып Юк, театрдан дип әйтәсе килә. Әлбәттә, эстраданың үз тамашачысы, И үз театрның тормышы. үз тамашачысы, әйе. Менә шундый нәтиҗәгә килә, мин театр актерлары татар эстрадасын бик менә шулай читтән генә яраталар, Ну, күңел белән түгел. ну театр ул ничек дип әйтим, ул бит сәнгатьнең теге говорят храм искусства. Ул чынлыкта шул. Ярар. Тагын Рәхмәт бик зур. кызлар бармы сорауларыгыз? Хәерле кич. Хәерле кишләр. Исемем Илнара. Бераз дулкынланам. Сорауым шундый, сезне тыңлаганда, әти белән мөнәсәбәтләр сезнең өчен бик мөһим дигән уйга килдем. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә тарафыннан сезгә әти булырга язган булса, улыгызны нәрсәгә өйрәтер идегез? Ну, әлбәттә, мәсәлән, үземнең әти белән булган гомумән мөнәсәбәтләр арасында булган ниндидер шул проблемалар да түгел, гомумән мин аның проблемалары. Мин ул проблемалар, мәсәлән, аның хаталарын бер кайчан да үземдә булдыра алмасым. Ул минем өчен ничек дип әйтим, хаталар өстендә эш. Һәм нәрсә эшләмәскә, ничек кешеләр аралашмаска, нинди гадәтләрдән үзеннән чыгарга кирәк, менә шундый әйберләргә мин карап тордым. Вот, хәзер аңлыйм, что вот хаталар өстендә эш. Рәхмәт. Сораулар башка юк? Юк, әйме? Шуның белән бүген безнең әңгәмәбез ахырына якынлашты. Артырга зур уңышлар телибез. Рәхмәт, барыбызга да уңышлар. Килгәнең өчен рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт.